Хәерле кичләр барчагызга да. Көз фасылының беренче айы безне барыбызны да җылы һава торышы белән шатландырып тора. Димәк, барчабызның да кәефе әйбәт булырга тиеш. Инде бүгенге тапшыруга килгән котлау сәламе тагын да кәефләрен ямьләндереп, Сызрань шәһәренә җылы теләкләр очырыр. Бүген 30 ел бергә гомер кичерүләрен, инҗе туйларын якташларыбыз Равил Иксанович һәм Роза Фәритовна Хайровлар билгеләп үтәләр. Аларны әлеге күркәм бәйрәмнәре белән балалары, уллары Рөстәм, кызлары Гөлнара, кияүләре Газинур, оныклары Айнур һәм Залина, кызлары Рамилә, кияүләре Рөстәм, оныклары Карина һәм Руслан, уллары Рамил, киленнәре Гүзәлия ихластан котлыйлар. Бәйрәм бүген. Әти белән әни күңел дәфтәрләрен актара. Хатирәләр әнә кулын булгап үткәннәргә дәшеп кайтара. Нәк 30 ел үткән. Тик барысы күз алдыннан уза тезелеп. Бу көннәргә кире кайта алмавы искә төшә, үзәк эзелеп. 89, 3 сентябрьдә бахтәйләрдә гөрләп туй үткән. Хәзерге күк муллык булмаса да, яшь парларга шул да бик җиткән. Бу гомернең иң бәхетле көне, иң беренче кызыл туйлары, иңне иңгә куеп бергәләшеп, озак яшәү булган уйлары. Шул көннәрдән бирле күпме еллар, күпме туйлар узып киттеләр. Менә бүген, Аллага мең шөкер, инҗе туйга килеп җиттеләр. Инҗе бит ул, шундый хикмәтле таш, вакыт узган саен яңара. Инҗе туйга җиткән парларның да мәхәббәте ныгый гына бара. 30 елда алар берсен-берсе күп тапкырлар инде сынаган. Әти белән әни башларыннан нинди генә хәлләр узмаган. Шатлыкларга бергә сөенгәннәр, борчуларны уртак бүлгәннәр. Һәрбер ялтыраган әйбернең дә алтын түгеллеген белгәннәр. Без 4 балага гомер биргән алар. Үстергәннәр көн-төн тырышып, сабый чакта шаян булганбыздыр. Алганнардыр бәлки ярышып. Безнең өчен яши әти-әни, кеше булсын диеп балалар. Сагынышып каршы алалар да, саулык теләп озатып калалар. Балдан татлы балам баласы дип, оныкларны бигрәк сөяләр. Исән генә йөри күрегез дип, безнең өчен янып көяләр. Үз уллары булса да барыбер кияүләр дип үлеп торалар. Ир-ат эшен бергә эшләләр, бергә планнар коралар. Әти, әни, шиксез рәхмәтләрне ничек кенә итеп әйтәсе. Без кызларда казлар язмышы ул. Үсеп җиткәч, ышып китәсе. Сезгә кайчак борчу китерсәк без, зинһар өчен гафу итегез. Безнең өчен бүтән бер кайчан да кызармасын иде битегез. Сездән алган алтын киңәшләрне кулланырбыз гомер буена. Ниләр генә бүләк итик икән бүген сезнең матур туена. Иң зур бүләк сәламәтлектер ул. Ул һәр кемгә иң кирәге. Авырмыйча озак яшәгезче. Һәммә безнең булып терәге. Әти, әни, барсы өчен бүген сезгә бик зур рәхмәт диябез. Кылган бөтен яхшылыклар өчен сезнең алда башны иябез. Кадерле Равил Иксанович һәм Роза Фәритовна, инҗе туегыз котлы булсын. Киләчәктә дә бала аныкларыгызның бары бәхетенә куанып гомер кичерегез. Матур туегыз котлы булсын. Кочагында безнең нәни тормыш башлар.